Зөлфәт, театр дөньясына ничек килеп кердең? Кечкенәдән үк әтием Камал театрында эшләгәндә анда. Аның белән ияреп йөридем. Гомумән башым белән кереп киттем 2004 елда. 9 класстан соң 10 класска барасым килмәде. Егыдан курыктым да театральный училищега керергә булдым. Аллага шөкер, Алла күрде дигәндәй, Рәшмәл Галиев курсына эләктем. Аннан ул минем беренче остазым, аның белән эшләп, аның укучысы буларак, соңыннан Мәскәүгә барырга булдым инде. Үкенмәдең. Юк. Син йолдызнама буенча кем? Водолей Сукыяр. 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 Йолдызнамага ышанасыңмы? Гомумән кеше сыйфатлары йолдызнамага бәйлеме? Минемчә бәйле. Һәм әлбәттә, минем көнем ишәнендә нишләптер соңгы 4-5 ел бардыр инде ул. Әгәр дә күбрәк тә булмаса, машинага утыргач, я эшкә барганда, я балаларны садикка илткәндә, радио толкыннарында иртәнге сәгатьтәге 8:30 булырмы, я 8:20 минут булырмы, я шулай ук 1 сәгатьтән соң 9:20 минуттан шул йолдызнаманы тыңлап дигәндәй, гороскопны тыңлап, планлаштыра башлыйм көнемне. Яхшы. Хатын-кызлардан нинди сыйфатларны ышатасың? Әлбәттә инде тырышлык, тыңлау. Не послушание, а уметь слушать дигәндәй инде урысча. Потому что бу минем өчен бик один из главных аспектов, бик кирәкле. Әлбәттә, чисталык инде ул гади сүзләр булса да, аңлаучы, чанлык, тагын күп инде алар дөресен әйткәндә. Бу сорауны биргәч, хатынымда нинди тагын нәрсәләр бар икән дип уйлап утырам инде. Кешелеклелек, әлбәттә. Тугрылык, әлбәттә. Гореф-гадәтләрне онытмау. Мин бу әйбергә, бу сүзгә Мәскәүдә булганда кыек карыйдыр, Казанга килеп кайткач, минем өчен бу бик кирәкле, әһәмиятле, тормышымда аерым бер урын ала торган сүз. Бигрәк тә балалар тәрбиясендә кирәк инде ул. Мин үзем теге укытучы буларак та үземнең 2 балам булса да, кайбер дөресен әйткәндә, кайбер гореф-гадәтләрне минем тормыш иптәшем күбрәк белә, яисә миңа караганда. Ул театр өлкәсендә булмаса да, менә ничектер аның менә тормышында алар ничектер менә шулай сеңеп калган һәм без аларны яңадан тик балаларыбызга прививаем, урысча эшли. Синең характерда иң зур кимчелегең нинди? Йомшаклык. Минемчә. Кайбер вакыт ул артык ашыган кайбер вакыт бар шундый әйберләр. Йомшаклыгың нәрсәдә сизелә? Мин теге кешечә проблема булсамы, яисә кешенең проблемасына аек караганда дигәндә, мин бераз ничек дип әйтәм, уку әйберендә инде ул. Гомумән, беләм бит инде студентлар теге сырап китәләр инде. Имештер әйтәләр, авылда теге-фәлән эшлисе бармы? Аннары мин шуны күрәм Instagram челтәрләрендә, ничек алар эшләмиләр, каядыр ял итәләр. Мин теге ярар инде, аңлыйм, әлбәттә инде әтәйләргә булышырга кирәк дип бар дип әйтәм дә, соңыннан үз-үземә шуның өчен орыша башлыйм, нишләп, нәрсәгә әтәйләре беләләр бит бу бала укырга керде. Ашыгырлык бар миндә, ашыгам мин. Кайбер әйберләрне ничек дип әйтим, үзем ашап үткәреп бетермим дә. Һәм тизрәк нәтиҗә
нәтижені шығармақшы бола. Ойлап бітірмеймін да қойбір нюансларды. Тезірек нәтижені шығарам да, сығынан аңлайым то, что ашықтым, қайырдыр бек қата ашықтым. Театрдан қала тағы нинди яратқан шүгіллерің бар? Стройка деп айта алмаймын енді, мына өз қолдарым білән нәрседе болса түзу, ейсе ағаштан тігі, балкон ақшылы еткендемі, шкаф жасағандамы, ол мына шундай моментлар болғалы. Әлбәтте ұзаққа түгел, қой бір вақыт театрдан біраз шеткерек кетесім келеді, шул стройка шүгілләр әйберләр белән мауығып кетем де, шунда тартыла башлайм, әмма дә ләкин анда да эшләгәндә мин яисә образым турында уйлыйм, яисә театр турында уйлыйм, үз профессиям турында барыбер уйларга туры килә. Һәм бу минем теге шөгылем ничек дип әйтим? Икенче планга. Икенче планда кала. Әйтергә кирәк, стройка, ягъни нәрсә булса да үз кулың белән эшләү, ул да бит сәнгатьнең бер төре. Театр сыман. Алдағы сорау, кайсы илдә яшәргә теләр идең? Минемчә Казандадыр, мондадыр, Рәсәйдә. Күп нәрсәләр ишеткән бар, күп нәрсәләрне күргән бар. Мәскәүдән дә кире кайтканда шундый фикер белән кайттым мин. Где родился, там сгодился. Тормышта синең өчен үрнәк кеше ул. Кем? Әни. Әнидер. Дер түгел, әй. Чөнки аның тырышлыгы, аның эшкә ничек каравы, аның булмаган әйбердән, юк әйбердән нәрсәдер оештыру, ул үз гомерендә Аллага шөкер, әним әле исән, һәм яши күрсен. Үз тырышлыгы белән добиваться иткән, үз тырышлыгы белән зур кеше булган. Һәм дә минем өчен бик важный. Менә артист булмасаң кем булыр идең? Ой, белмим. Дөресен әйткәндә белмим, әйтә алмыйм. Кайбер вакыт уйлап торам инде мин. Бәлким Менә бит театрларны ябып куйдылар. Карантин, пандемия, уйламаганда килгән ниндидер вазгыять. Бәлки теге видеолар, нәрсәләр төшерер идем, әмма дә ләкин мин аларга килдем шул театрда эшләп, театрга кадәр аның белән бик шөгыльләнмим. Белмим, әйтә алмыйм, дөресен әйткәндә, әйтә алмыйм. Авыр сорау. Авыр сорау. Сәхнәдә башкарырга теләп тә, башкара алмыйча калган ролең бармы? Менә шуны уйнар идем мин, ләкин менә миңа эләкмәде ул роль дигән. Минем дөресен әйткәндә, әлегә ул да хыялым король Лирны уйнарга, Шекспирның. Гамлетны куйганда миндә андый теләк юк иде, нишләптер белмим. Бәлки теге әйтәләр бит, һәрбер артист үз вакыты белән һәрбер рольгә әзерләнә. Монда әлегә юк, барлык булган ролемә мин канәгать. Әлбәттә кайбер рольләр авыр бирелә, кайбер рольләр чынында җиңел бирелә. Алай әйтә алмыйм. Нинди ризыклар яратасың ашарга? Барысын. Көйсез кияү түгел. Барысын да гомумән, әгәр дә алар теге ничек дип әйтим, мәхәббәт белән пешерелсә, әлбәттә инде мин аларны сыптыртам гына. Барлык бөтен ризыкларны ашарга яратам, андый теге мана гына юк. Манканы яратмыйм, манный кашаны яратмыйм. Ул менә балачакта күп ашалгандыр. Балачакта күп ашалган һәм менә бүгенге көндә дә балаларым ашыйп, яратып ашый, тормыш иптәшем дә мин
миңа салса, юк, мин әнә овсяный каша ашармын лучше. Дип әйтәм дә, манда юк. Яхшы. Менә башка театрларга, концертларга йөрергә яратасызмы? Менә гомумән театрлар арасында шундый ниндидер көндәшлек дигән төшенчә бармы ул? Башка театрларның актерлары арасында дип әйтик инде. Минемчә бардыр инде ул. Һәрбер артистта бардыр ул. Мин теге театрларга йөрергә яратам. Чынында калган театрлардан коллегаларымның хезмәтләрен карарга яратам, ничек алар әзерләнәләр, ничек гомумән нинди спектакль барлыкка килә, ничек ул чыга. Бу әйбергә мин теге көнләшеп дип әйтеп, миндә андай әйбер юк, чөнки мин аңлыйм, һәрбер театрның үз юлы, үз вазифасы һәм үз возможностьлары. Һәм үз тамашачысы. Һәм үз тамашачысы. Кайбер менә коллегалар әйтә, менә булар болай эшләгәннәр, тегеләр эшләгән. Мин инде башта әйтә идем коллегаларыма, нишләп сез алай әйтәсез? Аларның үз юлы, безнең үзебезнең юлыбыз. Соңыннан инде аларга әйтеп тормый башладым, һәрбер кешенең үз пониманиесе. Шулай, бәлки бер-береңнең уңышларына карап, тагын да югарыга омтылу дигән әйберне дә баска кирәк бит. Шулай бит. Балалар тәрбияләүдә иң мөһим төшенчәләр нинди? Без аларны инде бер өлешен әйтеп үттек бугай. Гореф-гадәтләр әлбәттә һәм аңлату, нәрсә ул дөрес, нәрсә ул дөрес түгел икәнлеген. Теге әгәр дә улым минем яисә кызым нәрсәдер ватты, аңа аңлатырга кирәк. Башта нишләп, ни өчен хәзер сине урышалар? Теге сразу учып төшеп, кулына яисә күтенә берне биреп дигәндәй, минемчә ул дөрес түгел. Бала белергә тиеш, ни өчен аңа кәнфит бирәләр, һәм ни өчен аны урышалар. Минем өчен бу бик әһәмиятле момент. Нәрсәне җинең сөйми тормышта? Хәзер әйтәм. Арттан фикеремне җыям да. Артымнан әлбәттә инде ул артымнан сөйләп йөрүләр. Менә гайбәт сүз. Шунда кешеләр аңлап бетермиләр. Нишләп мин булай эшләдем, яисә тегеләй эшләдем, яисә барлык булган уңышлармы, поражениялармы. Алар нәрсәдән барлыкка килгән бу ничек дип әйтим теге минем эшләвем яисә минем хәлем, алар аны белмиләр, аңа төпченмиләр һәм арттан әллә нәрсәләр сөйләп кәефне генә кыралар инде. Ничек дип әйтим, кәефне бозалар. Ул әйбергә кайбер вакыт вниманием кайбер вакыт артыграк китә, кайбер вакыт ул әйберләргә күзләренә йомырката тырышам. Артистларны күп сөйлиләр инде, артист тормышы бит инде ул андый әйбергә әзер булуны таләп итә. Шулай бит. Син эшеңне яратасыңмы? Яратам. Нәрсә синең өчен театр? Тормыш. Тормыш. Яшәү. Менә әгәр дә тәнне икегә бүлсәк, бер өлеше шул театр. Бер өлешен гаилә булса, икенче өлеше, йөрәкнең икенче өлеше әлбәттә театр. Авыр, кайбер вакыт аңлыйм, әмма ләкин миңа бу авырлыклар ошый. Ничектер кайбер менә бу вазгыять барлыкка килгәч, марттан бирле отырабыз дигәндәй эш булды ул. Аллага шөкер, Instagram шелтәрләрендә бардык, тегеләр дигәндәй шигырьләр дә яздырдык. Әмма ләкин ул тамашачы белән якын аралашу сүз түгел. Театр ул ничектер тормышта кайбер әйберләрне мин әлбәттә эшләмим. Сәхнәдә мин үз-үземне сынап карыйм. Һәм ул образны ясагач, ул спектакльне чыгаргач, мин аяк күз белән үземә киредән әйләнеп кайтам да
Үз-үземә сорау бирәм. Мин эшләрмен шулай тормышта. Инде кай бер вакыт аңлыйм, мин рәхмәтлемен тормышыма, рәхмәтлемен әти-әниләремә, рәхмәтлемен минем беренче остазыма бу профессияне аңлатып бирүләрен. Монда мин чынында үземне иркен. Монда минем һавам да икенче соң. Урамдагы теге гади һава булса, монда ничектер башкача. Урамда булган авырлыклар булса да, монда мин аларны тирән иттереп чыгарып, үземә кигезеп, үзем аша үткәреп, үземнең нервларымны бозыпмы, нишләтипме шунда. Фанатик инде, фанатик. Фанат. Хотя беләдерим, что аның акчасы да ләли күптән. Әмма дә ләкин иң дигән ошеклешлек кайф дигәндә инде. Татарча кайф. Спектакль беткәч, син тамашачы алдына чыгасың, башыңны иярсең. Һәм шунда син күрәсең тамашачының күңелен син җәлеп иттеңме, юкмы икәнен. Менә бу тамашачыларның күзләрен күрәбез инде без.